А мы продолжаем и приглашаем к экрану замечательную женщину, проживающую в поселке Новоспасское Ульяновской области, Фахриддинову Розалию Ромаевну. Сегодня, 8 января, она празднует свой день рождения. С торжеством жизни спешат ее поздравить любимые девочки Лиана и Самира. Мы хотим начать рассказ о нашей Розалии Ромаевне, человеке удивительном, очень чувственном, с широкой душой и добрым сердцем. Родилась она в сказочно красивом уголке нашей необъятной родины. Необъятные леса, поля окружают село Верхняя Терешка Старокулаткинского района, которое славится своими ягодными и грибными местами. Шустрая, активная, творческая девочка хорошо окончила среднюю школу этого села и решила поступить в культурно-просветительское училище города Ульяновска. Получив диплом об образовании, начала свою трудовую деятельность в Новоспасской средней школе старшей пионер-вожатой, где отработала около 20 лет. За годы своей трудовой деятельности завоевала любовь и уважение учащихся, детей и своих коллег. На сегодняшний день, вот уже более 15 лет, она трудится заведующей Новоспасского кинотеатра «Октябрь». Заботливая мама для своих детей и прекрасная бабушка для своих внуков. Мы очень рады, что жизнь познакомила нас с этим прекрасным человеком. Сегодня в честь дня рождения хотим пожелать вам всего самого доброго и прекрасного на родном татарском языке. Матурыбыз безнең, котлыбыз сине туган көнең белән. Шундый ук акыллы, тәүфыйклы, мәрхәмәтле, тәртипле, уңган, булдыклы, сөйкемле, тыйнак, ярдәмчел, яхшы булып кал. Ходай сиңа саулык, сәламәтлек, бәхетле озын гомер, шатлыклы тормыш бирсен. Юлыңда әйбәт, акыллы кешеләр генә очрасын. Без сине бик яратабыз. Котлы булсын сөеклебез туган көнең. Кышкы мәлдә җиргә тугансың. Шуңа микән безнең кадерлебез яз кояшыдай җылы булгансың. Барыбызга күңелең гөлшат синең. Киңәш, ярдәм кулы сузасың. Безнең өчен утлар, сулар кичеп, җаныңны бирердәй буласың. Гомерләрең синең тыныч узсын. Килмәсенче кайгы, борчулар. Юктыр синең сыман матур кеше. Юктыр синдәй гүзәл, сылулар. Котлап туган көнең белән изге теләкләрне теләдек. Бу теләккә матур җырларны да бүләк итеп сиңа бәйләдек. Кадерле Розалия Ромаевна, якыннарыгыз теләкләре өчен гашып, бәхетле гомер кичерегез. Туган көнегез котлы булсын. Алдагы җыр бары сезнең өчен яңгырый. Көк йөзендә йылдыз туган, син килгәндә җиһанга, тагын бер яшь картайдың дип әйтсәләр һич ышанма. Туган көнең, язмыш язган бүләгең, көтсен шатлык куанычлар, артып торсын кирәгең. Туган көнең, язмыш язган бүләгең, көтсен шатлык куанычлар, артып торсын кирәгең. Yıllar alga şaba, hayırlısı yollasın. Sen bit җиргә яшәр өчен, бәхет өчен тугансың. Туган көнең, язмыш язган бүләгең, көтсен шатлык куанычлар, артып торсын кирәгең. Туган көнең, язмыш язган бүләгең, көтсен шатлык куанычлар, артып торсын кирәгең. Жәл түгел ул, киләчәге ак булсын. Рәхмәтле фәрештәсе сине һәр вакыт саклап торсын. Туган көнең, язмыш язган бүләгең, көтсен шатлык куанычлар, артып